Кесеміз эфирда яңалыклар шығарылышы, студияда Роза Хабибуллина Алғатова төп темалар турында. 65-тен 12 йортында яшәүчеләр фатирларында барлыкка килгән бөҗәкләр белән көрәшә. Сәбәбе нәрсәдә? Көрәшнең нәтиҗәсе бармы? Фәридә Сабирҗанова белеште. Агачка жан өрүп матурлык тудыралар. Экология музейында кул эшләреннән үзенчәлекле күргәзмә ачылды. Халык сабан тотуйларына әзерләнә. Быел милли бәйрәмебезне үткәрүдә нинди үзгәрешләр бар? 65-тен 12 йортында яшәүчеләр фатирларында барлыкка килгән бөҗәкләр белән көрәшә. Әмма көтелмәгән кунаклар бер ара югалып торганнан соң кабат пәйда була. Сәбәбе подвалның тиешле санитар кагыйдәләренә җавап бирмәвендә дигән фикердә шәһәрдәшләр. Теманы Фәридә Сабирҗанова дәвам итә. Әлеге бөҗәкләрне яшәүчеләр телефон камерасына төшергән. Алар яктылыкны яратмый, нигездә төнлә чыгалар, ванна, бәдрәф бүлмәләрендә тереклек итәләр. Беренче карашка зарарсыз, авыру таратмыйлар, әмма уңайсызлыклар тудыралар, ди 65-тен 12 йортында яшәүче Ангелина Габидуллина. Дети боятся. Моя дочь боится даже в туалет зайти. Потому что когда свет включаешь, они сразу в рассыпуху бегают там. Әлеге проблема белән йортта яшәүчеләр идарә итү компаниясына мөрәҗәгать иткән. Вызвали сегодня подрядную организацию, которая обработала все мусорокамеры и мусоровые стволы. Они установили клей-ловушки и клей-приманки. Йортта яшәүчеләр сорауы буенча белгечләр фатирларга да түләүле шартларда дезинфекция ясыйлар. Әмма әлеге чаралар вакытлыча гына ярдәм итә. Бөҗәкләр үрчүнең сәбәбе цоколь биеклегендәге катта ди шәһәрдәшләр. Биредә су басулар еш була. Дымлы, торакчылар әйтүенчә, подвал алар карамагында түгел. Милли хуҗасы эшмәкәр, биредә кибет ачарга тиеш булган. Әмма эшмәкәрне таба алмыйлар. Шәһәрдәшләр проблемадан чыгу юлын милли хуҗасын табып, аны үз вазифаларын башкарырга мәҗбүр итүдә күрә. Если же не могут найти, в данном случае это все-таки работа жилищного управляющей компании. Они должны его найти, а не собственники. И если собственники данного дома предполагают, что незаконным образом было передано собственность данное помещение нежилое, то за ними остается право подать в суд. Эшмәкәрне табу идарә итү компаниясе карамагында ди хукук белгече. Әгәр алар хәлгә ачыклык кертә алмаса, яшәүчеләр күмә гариза белән прокуратурага мөрәҗәгать итәргә хукуклы. Фәридә Сабирҗанова, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшли. Кыска гудоктан соң хәбәрегезне калдырыгыз, безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп, проблемагызны хәл итәргә булышыр. Шалтыраткач исемегезне һәм телефон номерыгызны калдырырга онытмагыз. Республика ярдәм фонды, Татфонбанк, Интехбанк, ИКТФБ финансның зыян күргән кертемчеләрне булышу өчен мөрәҗәгатьләр реестрын яба. Шул сәбәпле фонд шәһәрдәшләрне агымдагы елның 14 июнена кадәр гариза бирергә чакыра. Республика ярдәм фонды коммерцияле булмаган оешма, ул 2017 елда Татарстан президенты указы нигезендә оештырылды. Белгенлеккә төшкән банклар кертемчеләрне ярдәм итүне максат итә. 2019 елның 14 июнендә Республика ярдәм фонды реестрын яба. Һәм бу датадан соң без Республика ярдәм фонды заявлениялар кабул итмәячәк һәм кабул ителгән заявлениялар белән генә эш итәчәк. Шуңа күрә без Республика ярдәм фонды барлык вкладчикларны тизрәк заявленияларны бирергә өндибез. Гаризаларны Республика ярдәм фондының рәсми сайтында электрон формада бирергә була. Адресын экранда күрәсез. Шулай ук фонд офисына турыдан-туры да мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Ул Казанда урнашкан. Бүгенгә Чаллы буенча 901 гариза кабул ителгән. Аларның 300дән артыгы каралган. Кертемчеләргә 77 миллион сумнан артык акча түләнгән. Экология һәм табигатны саклау музейында агачтан мугҗизалар дип исемләнгән күргәзмә ачылды. Ул табигатьтә барган күренешләр белән бәйле. Күргәзмәдә агачтан ясалган йөзләп кул эше тәкъдим ителә. Шәһәрдәшләр иҗатын Лилия Гатина күреп кайтты. Фаат Закиров 30 елдан артык агачтан эшләнмәләр ясау белән шөгыльләнә. Кызыксынуы бала чактан ук килә. Ул агач йортта үскән, урманчы булып эшләгән. Күргәзмәдә 20ләп эшен тәкъдим итә. Фаат Закировның иң горурланып сөйли торган эшләренең берсе Саба районында үзе туып үскән йорт моделе. Совершенно безнең әти ясап куйган менә шуны ит төбәсенә.
шушы ойы белән. Шул истә калган минем. Менә тәрәзә рамнарын тоже үзем белән. Менә монда аның эченә дә кирип була. Анда нигә пиштерне, ниләр бар аның тоже һәрбер ягында да. Шкафларда ниләр дә бар аның. Соңгы тапкыр безнең шәһәрдә агачтан могҗизалар күргәзмәсе 9 ел элек үтте. Бүген анда 100гә якын экспонат тәкъдим ителә. Бу күргәзмәдә безнең шәһәребездә яшәүче художниклар, скульпторлар, табигатьне яратучы кешеләр катнашалар. Күргәзмәдә 100дән артык экспонат бар. Бу экспонатлар агач кәүсәләреннән ясалганнар, агач тамырларыннан ясалганнар. Алар бик матур килеп чыкканнар. Агачтан ясалган могҗизалар күргәзмәсендә йорт модельләреннән тыш мәчетләр, кеше бюстлары, ваза, мотоцикллар һәм башка күп төрле эшләрне күрергә мөмкин. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. 8-9 июньдә район үзәкләрендә һәм авылларда Сабан туй бәйрәме гөрләячәк. Чаллыда татар халкының милли бәйрәме 16 июньгә билгеләнгән. Күптәннән килгән матур гадәт буенча шәһәрнеке алдыннан Сабан бәйрәме элеватор тавында уза иде. Быел ул 26 июньгә күчерелде һәм поселок бәйрәме итеп үткәреләчәк. Әмма Европада милли бәйрәмебез инде киң колаш белән бара. Май аенда аны Венгриядә һәм Германиядә билгеләп үткәннәр. Телефоннан Алман илендә яшәүче милләттәшебез Чаллы кызы Венера Вагызова да яңалыклары белән уртаклашты. Ул Европа Сабан туйларын оештыручыларның берсе. Хәзер без китәбез иртәгә Прагада Сабан туе булачак. Аннан соң киләсе атнада Парижда, Франциядә дә Сабан туе булачак. Һәм иң зур Сабан туебызны без Таллиндә үткәрәбез. Анда бөтен Европа Сабан туе була. Аннан соң Женевада Сабан туе булачак һәм август аенда Польша татарлары, анда татар авылында Крушиняны, шундый бик бурынгы татар авылында бар, анда татарлар да Сабан туены уздыралар. 13 июнь көнне беренче тапкыр Мәләкәс аръягында да милли бәйрәмебез Сабан туе булачак. Аны шәхси микрорайоннарда яшәүчеләр үз көчләре белән оештыра. Сабан туе кичке сәгать 5тә башланыр дип көтелә. Урыны Каңгыраулы күпер яны дип хәбәр итте Мәләкәс аръягының җирле үзидарә рәисе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. Приглашаем на всероссийскую выставку питания и напитки, технологии и оборудование и на дегустационный фестиваль с 4 по 9 июня в ВЦ «Экспокам».